Ол күйлеріне тізме. Урманларыға барғанымда аташытымы юларымыла күңеліме жұмышайыларымын деп Сібір татарлары ауыл күйлерін тың ярататылар. Бүтінсі ауылда ауыл күйін қошқарап жырлайтар. Тыңна барын. Зур рахмат. Мына шулай итеп ауыл көйләрен безнең Сібір татарлары башкаратылар. Хәзер тагы сезгә бер үрнәк йырлап киткән килә безнең Сібір татарларының ястырган. Безнең Сібір татарлары бәйге көйләрен, вообще гомумән такмаклар ярататылар, частушкалар, төрле туйларда, мәҗлесләрдә яма кара гаршып, ярыша такмаклар йырлайтылар. Кем кәнрәк йырлар, ягъни кем кәнрәк белә дигәндек. Менә мин сезгә үземнең яздырган экспедиция вакытындагы яздырган такмакларның берсен башкарып киткем килә бүгенге көндә. Бию такмаклары егетләр, биеп торып йырлайбызмы? Киттек!